Hayırlı kеш, hürmetli cemaat. Mine yanağına әлі кибетке кіріп алдынан мен Гагаузия халқы турында видео түсірдім, бір сюжет жасадым. Анда орыс тілінде сіз таныша аласыз аны белән. Сокланып сөйләдем, чөнки алар ничә тапкыр мин бардым, гел алар жылы күңел белән кабул иттеләр. Бүтән кунакларында гел ел сайын мин барып тордым. Элек мөмкинлек булган чакта мин ел сайын барадырым, 1 елны 10 ел дәверендә. 1 ел хатта 2 тапкыр бардым. Чөнки ноябрь айында башында тагы бер байрам уздаларның башкаласында Камрат дигән күмер ат дип алар шуннан килә ди безнең ди. Нугай татарларның исеме ди. Кара төстә булган шул күмер ат ди. Шуңа күрә Камрат дип атыйлар ди. Алар инде мәгълүм ки сезгә ничек шунда урнашкан, әгәр дә сез белмәсәгез, кызыксынсагыз, бәлки мин сезгә аерым киң күләмдә шул тарих белән таныштырып китермен. Кыскасын әйтәсем килә, шул вакытында теге 19-нчы гасырның башында аларны хатта Варна теге Болгария Варна шәһәренең янында шул җирләрдән урнаштырганнар, монда күчергәннәр. Алар инде менә хатта беләләр, күпме аларның авылына ел, мәсәлән, күпме мен хатта Вечерняя Одесса кичке газетында язып чыгардым. Анда почти ровесник Одессы дип язып чыгардым. Хатта чыкканы тагы. Аларның тырышлыгы хакында яздым инде. Оренбур өлкәсе Төстүбә, ягъни Солилецк район газетында да язып чыгардым мин аларны мактап, чөнки алар Германиядә барып эшләп кайталар. Тик утырмыйлар, эш юк дип менә кайсы вакытта теге мин социаль шертәлләрдә укыйм да, Урта Азиядан килгәннәрне яманлыйлар. Мин аларга каршы язам. Сез алар кебек түзә аласызмы? Мәсәлән, килеп кайсы вакытта подвалдамы, кайсы вакытта нинди уңайсыз шартларда яшәп, әле кайсы вакытта теге нәрсә сухпай, теге нәрсә теге ролтын нәрсәләр ашап, акчагызны нигә җибәреп, хатыныгызга, балаларыгыз җибәреп, алар сездә киләме шул? Сез арак ичеп кайсы вакытта зыятасыз, эш юк дип. Алар ерак җирләргә барып эшләп йөриләр. Кем белән менә кем-кемнән көнәшергә тиеш, кем-кемнән көлергә тиеш дип. Шулай дип хатта каты рәвештә кайсы вакытта җавап бирәдем. Чөнки алар бик артык теге тотыналар, менә тулдылар, шулай бездән нәрсә дип. Шул инде безгә эш калмый дип, шунда әле бер мизгел теге доллар үскән чакта, урыс акчасы төшкән чакта алар бер мизгел китеп калганнар име. Урамлар бераз җыелмаган, җыштырмаган урамлар шундый калдылар. Менә күрсәтте аларга ничек, нәрсәдән ул мәгънәсе нәрсәдә. Эш менә бар, нигә эшләмисез? Безнең кеше бәлки ул эшләргә бик ис китмидер, алар барып кайдадыр эшләргә. Гагаус халкы әйтте мен анда, хатта Германияга барып эшләп, аларны гел мактыйлар, тырыш халык дип, төрле һөнәрле, бер дә зарланып тормыйлар. Шуңа күрә алар төзүчеләр, аларны Алмания, Германия түгел, безгә Алмания инде шу. Шунда мактыйлар, хатта алар эквивалент дисә 3000-нән 5000-гә кадәр евро эквивалентын алып кайталар инде акча, хезмәт хакын шунда кайтып. Йортлары бик матур, фото рәсемләр ясадым, мин күп видеолар ясадым, хатта чәчәкләр урамларында, чәчәкләр, алар менә шундый катлаулы шартларда яши дип әйтмәсен, чөнки газ кыйбат булса да, шуны карамастан алар тырышалар, ничектер алар урамлары матур, өйләре матур, урамда чәчәкләр үстерәләр, һәр үй алдында урамда чәчәкләр, урамда хатта үй алдында хатта һәр кайсының кыйысы бар, ул кыйысы ачыктан ачык, анда хатта кружка тора, киләсендә су ичеп китә аласың. Шундый инде мин урыс телендә сөйләдем, күп инде шактый видеолар төшереп куйдым. Аны чәчәкләр хакында бәлки теге кемдер карагандыр, мин туган илемдә Төстүбә, ягъни анда карасам, хәзер кайтам, ушы менә узган елларда
игътибар иттім. Алар шешеклерні урамда бұрқыратып өстіріп яталар. Ауларда қызғанышқа қаршы йортта өстірә, чөнки мен сөйләдім, мында сыйыр мал йөргәндә аларны ашап куя дип шешеклерні. Шәһәрдә шешек күп өстірәләр. Инде алар кунакчылар шундай төрле тәмле ризыклар җитештерәләр. Кунак дип алар, кунак бул дип динләре бүтән булса да, алар инде күршесендә гел православ халыклар арасында торганнан карамастан мусулман кешеләр килсә, анда хатта мин берсен беләм, аның җитәкче, авылның җитәкчесе, аның өендә Төркиядән киләләр кунаклар, ул хатта аларга аерым бүлмә ясап куйган, шунда намазлык бар, анда Коръан китабы бар. Кунак килә дә шунда идән дә киләм инде, шунда намаз укый, тасбих тарта, шунда хатта шундый шартлар тудырып куйган ул авыл башлыгы. Аларда примар дип әйтәләр. Шунысы әйтәс килә, ул халык төрле арасында төрле тарафында аның православ халкы яшәсә дә, алар мусулманга карашы яхшы. Алар безнең Гагаuz халкында ике канат бар ди, берсе ди менә безнең динебез ди, берсе православ, икенчесе түрк каны ди. Шуңа күрә алар ни хак сүз, алар шатланалар. Һәр кунакка бер кайчанда сорап тормыйлар, динең нинди, нәрсә дип. Мен ничә тапкыр бардым, мен әйтәс килә, мен аны сизеп торам. Хатта әле мин вакытында мин чакырганнар мине ашка дип әйтәләр. Казак, авылыбызда казаклар тине бик яратган бер абый казак, кызганычка каршы гафу хәзер инде ул дөньяны калдырды. Шул әйтәсем килә. Шунда мин әйткәнем, сез арагызда, мин туганнар арасында үзебезне булган шикелле, үземне булган шикелле шул миңа тыйыла, шулай сизәм дигәнем юк дип әйтә. Син туганнарга караганда яхшырак монда ди. Хак сүзләр, шуңа күрә әйтәс килә. Хатта мин ул барам кайсы вакытта туганнарга. Туганнарда да кайсы вакытта әле яманлый торган сүз дә юк, инде анда барасың ел сайын кайсы туганнарга. Асы бигрәк тә Одессаны алганда, мин шул Одессага бару алдыннан, мин шул Гагаузига барып, шуны Молдова аркылы китәм. Шунда да әйтәс килә, чит кеше бер кайчанда авыр сүз әйтми, туганнар бит үзара бер турдан тура әйткән туганна да шума ярамаган ди, шуны татар әйтем бар. Алар менә без анда инде туган халык булса да, алар бер кайчанда мин ишетмәдем бер яман сүз, танкыйтьләпме, хатта йомшак рәвештә дә. Алар теге әйтәләр бит, бабайлар, алар оныкларына шатлана, балаларына бик шатланмый, чөнки алар балаларына көтәләр. Менә шундый сәләтле үсер дип, аларның теге хыянат диләрме, тагы өметеме акланмагач, аларга бик исе китми, менә оныкларына шатлана, чөнки алар дөньяда булуына шатланып тора ди. Шул шикелле алар Гагаuz халкы барасың, алар сиңа шатланып, син килүгә шатланып торалар. Хатта мин аны кемдер ышанмый, мин аны әйтәдерим. Молдовага барасың, я самолет белән, я поезд белән Мәскәүдән мәсәлән. Шунда хәбәр итәсең киләм дип. Алар шул ук сине теге Кишиневка 200 чакрымнан артык җибәрәләр машина, җиңел машина. Шунда шунда эш белән барган машина сине килеп каршы ала кешеләре, синең эш махсус синең өчен җибәрәләр машина, кунак итәләр, алып кайтып шунда. Бер кайчанда ишетмисең, сорау кайчан китәсең дип. Бер кайчанда. Вот. Аны мин инде алар хакында әйтәсем килә, ул күстимәсен алар авырлыкка карамастан алар сөйләдем инде, газ хакы үсә, хатта теге төрле авыр. Мен аны бер узган елны бер барган, бер авылга бер әби әйтә, картайган мискин, Дизгинжа авылы булдымы, кайсы авыл, авдармам, оныттым инде, бәлки кайсы булгандыр. Шунда әйтә, минем малаем ди, Мәскәүгә китте эшләргә ди. Менә мин ничә яшьтә ди, карт инде, пенсия бәләкәй генә, кичкенә, тормышым авыр, бер үзем ялгыз яшим ди. Аны бар инде, әйе. Хатта ул менә шул
сөйлейлер анда түрлі пенсия. Міне отырабыз, алар кім шаныр жәмәғат? Үстәл дейлерме бізде? Енді ол міне қызғанш қаршып сөзлер енді шол уақытта керек шағында исқа келмеу сөз. Шол тіге нәрсегіне жоқ. Хотта міне Татарстанда мен қайсы уақытта күн сайын бет тауық аша алмайым, ақша жетмей. Анда үстрелер тауықларыны қонаққа күн сайын тауық ашатып тұралы кесе. Шонда түрлі яшілше, жемішлер, гүл ашық көңілден қабыл етелер де. Шуны айтасы келе, шуны шул шақта сұрайсың пенсия көп ме? Мен де 40 елде ауылда эшләдем де, фермада де. Менә де қызғанышқа қаршы мен шутлап қарайым, біздің ақша білән 7 меңме келіп шыға. Алар айталар, 2,5 мың де лей мәселен де. Лей ол мәселен 4 сум, 8 сум, 10 мың шундай пенсия мәселен ала. Шундай қатлаулы рәвіште яшәуге қарамастан алар келген түрлі халық вәкилләренә, инде әхәлләренә шундай ашық көңілдән, шын көңілдән яқшы шундай қабул итәләр аларны, ничектер шатланалар, үзенә қалса тәмле гагаус милли ризыклар белән тукландыралар. Шуны ничә тапкыр бардым мен инде. Әйтәм, 10 ел дәврендә мен әйтергә була 11 тапкыр бардым дип аларга. Алар хакында мен видеоларда көп әйтеп төшердем шактый. Шуны әйтәс килә. Хәзер мен шуңа күрә аларны урыс телендә сөйләдем. Тагы мөмкинлек булса, мен дәвам итермен алар хакында сөйләргә, чөнки мен кайсы халык арасында йөрим. Безгә татар икәнне белеп, безгә шундый ачык йөз белән караган, шундый халыкларга мен аларга гел тырышам инде, ничек инде журналист шул теге рәхмәт сүзен әйтмәсә инде, ул журналист булмас. Шуңа күрә мен әйтәс килә, менә Казакстанда булдым мен. Мәсәлән, Көнбатыш өлкәдә, ягъни Западный Казахстанская область дигән шунасын инде булдым мен. Шул теге аларны башкаласы инде шул өлкә шәһәре инде. Мәсәлән, Уральский, ягъни Жайык дигәнме нәрсә дигән, Орал дигән, шунасын Ақтөбәдә булдым, Ақтөбә өлкәсендә булдым. Татарстаннан килгәнне беләләр дә. Хатта мине әле теге поездда китеп барганда, Оренбур өлкәсе район, Төстөбә районына кайтканда, анда мине хатта пограничнигы да паспортым карады да, анда миңа бәйләнә тергән сәбәп булса да, ул бәрбер ничектер инде йомшагырак мөнәсәбәте миңа булды. Мин аны аңламадым инде, аның нинди нәрсә урысча әйтмешли мотив, сәбәбе нинди, мәсәлән, миңа бик ошады. Ул теге татар икәнне белгәч, Татарстаннан мин паспортына күрде, бәлки анда Татарстан гербы, татарча язылган, вкладыш урысча әйтмешли язылган. Шуңа күрә ул бераз бәлки түрк булгач, казак теге пограничнигы бәлки шул сәбәплеме, әллә ул миңа ачык йөз белән бераз карап, инде бик каты рәвештә мин белән итмәде, инде миннән таләп итмәде, ник менә шулай син менә монда бераз тәртипне буздың дип. Мин әйтмим. Менә казакларны мактадым, гагаузны сәлам. Езнең. Самолет. Татар телендә алып барам. Син Езни казак дигәнең бит. Исәнме әле? Все нормально? Казанда да? Казанга йөрмисең да? Казан ерак инде. Анда барсаң Күчтәнәш белән барырга кирәк. Күчтәнәшсез барып булмый. Юллар хәзер әле кирәккәндә йөри торган түгел. Ярыялайса. Анда казакта бит гадәт бар. Ру дип күп киләләр, кунаклар күп киләме анда кунак? Килеп китәләрме казаклар анда Казакстаннанмы, каян үз туганнары? Килгән чагында. Теге Советлар заманында вообще әйбәт улакта улактар, икенче шартлар сложнырак эшләр. Хәзер катлаулырак бераз финанс ягыннан да юлы да нихәтле, хак сүз. Шуны мин
гагаузларды хакында сөйләдем дә, инде татарларга мен әйтәм, аңлатып берейин, бераз татарча, кемдер карамас урысча, шуңа күрә видео төшердем. Бу нәрсә саттыңмы бүген? Юк, мен тамак. Менә реклама ясыйм мин сиңа. Килеп алсындар. Так, менә бәрәңге дигән бу. Тагы морковны оныттым әле, шигендереп, юк. Кишер. То сез татарлар мине карыйсыз, белмисез, бәлки урысча. Мин тәрҗемә итеп куйдым менә. Вот. Шу менә. Чистарталар әле урамны булар. Кичә карадым. Әле берсе әйтә, мин Сидоровкада булган, ул анда да чистартканнар, моторын әйтеп ди. Круглый польда да ди, местные дороги очищают ди. Кар күп, бәрі вакытында чистартып торалар. Бу бит безнең халык тырыш, тик аны өстеннән бер җитәкче кирәк, шундый акыллы. Акыллы җитәкче булса, давай исән сау йөр. Акыллы җитәкче булса, ул татар инде тырыша инде. Безнең халыкны гел тырыш халкы дип гомердән гомер гомер бакый тик мактап тордылар. Чөнки алар менә тик бераз теге коммунистлар шырында алар теге сәясәт булды, ничектер халыкны ничектер биздерәләр, менә авылдан, мәсәлән, элек күпме кеше тели сыерны тотырга, мал мәсәлән тотырга, ире мал, вак мал аларга рөхсәт алар тырышып, татар бик күп кеше байып китте үзләрен теге тырышлык аркасында. Соңгыдан инде коммунистлар идарә итә башлагач, алар үзегез мәгълүм ки сезгә, алар инде хатта сыерны да тыя башладылар, салымны күбәйтеп. Татарда ул гаиләсе зур, балалар күп, тукландырырга кирәк. Хөкүмәт аны ул мәсьәлә борчымады бик. Кем авылда гаиләдә мәсәлән сыер тотырга тырышты, салым бик авыр булды. Хатта аларга ни тагы сөйләдем инде менә. Ул менә шушы ханым миңа сөйләгән, хатта ди 3 сарык, 1 сыер рөхсәт булды тотырга, 10 тавык. Әле киләләр иде сельсоветтан тикшерергә ди безне ди. Без шунда ди аны нитәдер ди. Без балачага әтияне безгә җайлап куша ди, барып ди, мучага яшергез, теге сарык бәтиләрен яшергез, хәтта тикшереп, хәзер безгә бәйләнерләр дип. Шулай татар халкының тырышлыгын юкка чыгарып торганнар инде. Шуңа күрә сез аптырап тормагыз, ник менә кайсы вакытта безнең татар халкында ялкаулар күп. Кайсылары мәсәлән анда-санда кемдер авылда башын ишүгә сала. Ул эш булмаган чакта кеше азып китә, ул җәмәгать азып китә. Менә шул әйтәс килә, мин гагаус халкында сөйләгәнем, алар гел тырышып эш булмаса да, алар өйләрен шундый әйтерсең теге сарай сүзен кулланмый, дворец дип әйтәсем килә. Чөнки алар мәгънәсен үзгәртеп бетергәннәр шул. Әшәке йортны сарай дип. Бинанымы шуны әйтәсем килә. Ул бездә халык элек шундый тырышлыгын күрсәткән, аны белән сокланганнар дөньяда. Хәзер менә гагаус халкы мәсәлән шундый рәвештә тырыша, чит илгә барып эшли, төзүчеләр алар, хатта шул күп хезмәт хакын алып кайтып, өйдә шунда тырышалар, өйләр моторларга. Бездә менә кызганычка каршы, мин туган авылымда Сибирь ягына барсалар да, алай никтер алай күп акча алып кайтмыйлар, кайсы вакытта хатта телеграм сугалар, юлга акча җибәрегез дип кайтырга. Күрдегез ничек алдылар, теге конвертта акча бирәләр аларга, хезмәт хакын шулай алдап торалар. Менә инде алар шәһәргә күбесе күчте, кызганычка каршы авылда халык аз калды, район үзәгенә күчеп баралар. Шуңа күрә авылда кайтасың инде, бигрәк шул теге авылның татар читендә урамлары, теге элек хутырлар булган, хутырга шундый рәвештә калган инде безнең беренче йорт. Элек мин бер вакытта йокы килмәгән чакта кич белән санап яткан идем, 130 йортны санаган идем. Авылның татар чите, анда шуның бер 60-70% мәсәлән булган иде татар. Хәзер инде анда 30 йорт калган микән шул татар ягында. Элек вакытта шул новостройка дип бездә әйтәләр, шул теге новостройка дип киттеләр дә, шунда төзеп бөтен авылның бөтен төбәкләреннән, бигрәк тә шул татар читеннән халык күчте. Шуңа күрә алар землянкалары юкка чыгып бетте инде.
кім шифер белән япкан, шулар күбрәк шулар өйләре сакланып калды. Мин инде монда татар авылларына кайсы вакытта анда-санда барып йөрим. Менә Минзәлә районында булдым, хатта сокландым, фотога төшердем, видеога күрсәтәм. Чөнки Гагауз җирендә Татарстанны карыйлар, кызыксыналар. Чөнки мин еш барганга күрә алар мин белән кызыксынып, безнең халык белән кызыксынып, шул теге видеоларны, фотолар карап, бездә ким түгел инде дип әйтәсем килә. Аларга шул теге күрсеннәр дип, шул күрсеннәр гагаузлар, татар халкы нинди хәлдә, нинди шартларда яши дип, шундый максат белән мин аларга юллап җибәрәм менә шул теге видеоларны. Мин шулай әйтәсем килә, җәмәгать. Безне гел менә кайда ишетеп мактыйлар. Хатта мин Екатеринбург шәһәрендә әле булды шунда Россель менә 99 елны ярдәм итәргә теге губернаторлыкка чыкканда менә ярдәм итеп Наш дом Урал дигән фирка, ягъни партияның штабында булдым. Кырсыда берсе мактый башлады, менә татар, башкорт кызлар алар ди азмаган ди, алар үзләрен тута беләләр ди, бузылып тәмәк тартып, арак эчеп бузылып йөрмиләр. Безнең кызларга караганда дип, ул мине бит татар икән, йөзем татар түгел, мин йөзем. Ничек инде татар дип саныйлар, менә татар шундый. Минем йөзем аңлап булмый, мин татар икәнне сизелми аларга, чөнки акцент та юк. Гафу итегез, мен әйтәсем килә. Татар инде шундый да булырга тиеш татар. Тик алар уйлар ниндидер татар икенче йөзе булырга тиеш. Шуңа күрә мин татар икәнне белмичә алар татар хакына бераз комплиментларын шулай сөйләп куйды. Икенче әйтәсем килә, мин Екатеринбург шәһәрендә укып, университетта журфакта чыккан. Шуңа күрә Сабантуйларга барадырым. Анда хатта бер вакытта мин видео куйдым. Анда элекке шәһәр җитәкчесе, соңдан ул теге хәзер улар иностранный агент дип бәлки нидер, шуңа әйтмим иде. Беләсез, анда бер егет шул Сабантуйда мактап китте. Мин ди менә татар, башкорт авылларын узган чакта ди, гел шунда сафлык, ягъни чисталыкка игътибар итәдер ди. Шунда ди аларның авылларында ди. Мин шуңа күрә мин гел сокланадыр аларның чисталыгы белән ди. Вот шуны әйтәсем килә. Без шундый мактау сүзләргә җәмәгать лаеклы булырга тиеш. Лаеклы булырга тиеш. Хатта бездә шул менә тугандаш халыклар безне белән соклансыннар. Мин инде гаепләп күп әйтәсем килмәй, шунда да күрә бездә теге нәрсә кемнән үрнәк алырга бар. Безнең халкыбызда да Аллага шөкер күп шундый бик яхшы сыйфатлар бар, әмма кайсы вакытта туганнан да, тугандаш халыклардан да бераз, мәсәлән, кабул итсәк аларның сыйфатларын, мәсәлән, шул менә урамда чәчәк үстерү, кайсы вакытта менә бу, мәсәлән, Татарстанда тырышлык бардыр, бүтән Рәсәй төбәкләрендә кайсы вакытта, мәсәлән, безнең Оренбург өлкәсендә, безнең авылда алар инде күршеләрдә кем булгач, шуңа күрә алар, мәсәлән, бераз мавыгы бириләр хәмер эчемлекләргә, кызганычка каршы инде шундый булмаска тиеш. Менә бу аларда, мәсәлән, динләре каршы түгел шул Гагауз халкында. Шунда да алар үзен тута беләләр, мәсәлән, хәмер эчемлекләргә башын салмыйлар бик. Аларда бердә менә шулай исереп биргән кешеләрне күрмәдем. Аларда һәркайсы җитештерә үзе шәрабны, мәсәлән, bir кайчан күрмәдем исереп, сүгенеп, үзен яман тутып йөргән кешеләрне. Әйтәсем килә, шуңа күрә тугандаш халык ул безнең төрки халыкларыбыз, безнең төрки халыкларыбыз, алар Аллага шөкер хәзер бер-берен туган итеп саный башладылар, аңлый башладылар. Без инде бурын заманнан килгән бабаларыбыз, бер ата бабаларыбыз дип шул шатлыклы, сөйнешле ул инде, мәсәлән, әйтергә була, инде киләчәктә безгә бер-беребезне ничек танышып, тормышыбыз белән, халыклар белән, шул менә татарлар, гагаузлар хакында күбрәк белсен. Чөнки мин инде бәхәсләшергә дә риза, сез аны, ягъни готов спорить. Сез әлек күпме ничә, мәсәлән, алай тулысынча бу халык турында мәгълүмат
Sizde bulmuyordur. Çünkü hatta mene Moldova film көрсәтәләр, hatta şiganlarını көрсәтәләр, tabur hoyt ne bu. Tağın indi bir kaşanda görmedim bir kino. Gagavuz şunday tırış ungan Gagavuz hakkında көрсәткән. Mene bu cemaat yaxşı көрүнүш түгел. Çünkü Gagavuz halkının ник ol bizde mene indi alar 39 yılını mı kaşı 30 nişan yılını mı Rumıniyadan bölünüp bizge kirip kettiler indi. Ulaqta siyasatını bilesiz. Şuna göre men aytası kile sizge. Cemaat şuna aytası kile. Mene munda Sanif Arangulu menin bir videoga like koygan әле. Bizlik tanış edik. Meni alıp kelgende bizge bizning shaharga men intervyular alganim. U bizning muharrir tik vaqtda bik hopla jetmedi. Şuna göre intervyu da çıkmadı kızgançka karşı. Şunu aytası kile cemaat. Bizning halk ungan şuna göre tege правофланговый dilermi şularga на них равняться надо деп aytkanlar bit. Şu aytасы kile bizning halktan eng yaxshi kishilarga şularga tege oxşarga tırışıra kerak. Nişte şular şekilde turmushni tuzurga kerak cemaat. Mene şunu ben tamamlaysam kile çünkü men mene munda salqında qo'lim da qatdi. Перчатка аркылы. Endi ikkinchidan batareyada o'zidan o'zi o'tira. Munda ko'rsatib bitib bora elektrozarяды di. Balki sizni qiziqsindırsa, men balki tagı davom etirmen bu tema haqında, bu tema bo'yicha şul Gagavuz xalqi haqında tagı söylermen. Hozirga ihtiboringiz uchun rahmat. Esen sog' turig'iz. Allah Teala hammagizga iminlik bersin.